Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Türlü tübeklerde gımır etmişi milletteşlerimiz tırmışı bilen tanıştırığımızda devam ederiz. Көңіл беріп қылған хизмет bir kimde bir taraf kaldıra almay. Siz Tatarlar tapşırığın qaraysiz. Bugünkü çıkarılışta. Tatar tilin öğrenü için türlü alımlar. Majgadan üz haberçilerimiz. Oysa Tatar bularak da bola yürüge tilemeydi. Siz bite yürüp qaramadığız. Eydegiz yürüp qarağız deyim bir Tatar qoylesine. Siz bite әлі bilmeysiz onda нәрселер biz үйренебіз. Мен bolаны жәлі битем, bola yürü başlayındı. Osmanlı İmperiyası generалы derecesine erişken birinci Tatar generalı Şakir Paşa izlerinden. Шакир Паша турында интернетте укыгансыздыр инде. Бик күп бызык язулар бара. Мин тиз арада бу китапны язып чыгарырга булдым. Халыкка билгизергә кем ул Шакир Паша ди. Башкортстанда туып үскән татар кызы Реда Кабированың Урал төбәгендә мәдәни утрау булдыруы хакында безнең репортаж. Ул миңа күтәрде, үстерде. Мине менә шушы Уфалы тормыш иптәшләремне тапты, балаларым туды, балаларым үсте. Büyük Vatan Сугышыннан соң ислам диненә караш үзгәрә бу хакта Тарихи Ватан сәхифәсендә. 1946 елларда руханиларга карата салым түләү буенча кануннар йомшартыла. Дини карашлар буенча сугышта катнашмаска рөхсәт ителә. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Милли шура рәисе Васил Шайхразиев эшлекле сәфәр белән төмәндә. Хөкүмәт дибезме, безнең татар оешмалары дибезме, татарлармы, алар һәр вакытта берләшеп, бүгенге көндә теге дөньядан, Россиядән килгән таләпләргә җавап биреп алга барырга кирәк. Шуңа күрә эшләр дәвам итәрләр дип уйлыйм. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Бөтен дөнья татар конгрессы Милли шура рәисе Васил Шайхразиев төмәннең татар эшмәкәрләре белән очрашты. Бирдә ул җитештерү оешмасында булды. Эшмәкәрләр белән бизнес һәм татар мирасы мәсьәләләре буенча фикер алышты. Не только электрика, стаботочка, то есть здесь пожарная сразу должна идти, система охраны, пожарная. Да, все, они там уже должны быть сделаны. Васил Шайхразиев Себер татарлары музееның булачак бинасы проекты белән дә танышты. Биредә Шиңги Тура музей агарту үзәге барлыкка киләчәк. Урта гасырлар чорында Тура елгасы ярында Себер ханлыгы башкаласы Шиңги Тура урнашкан була. Музейда әлеге тарихи шәһәр исеме белән аталачак. Музей бинасын кирип карадык, анда инде ремонтның турыдан-туры финишка чыга дип әйтәбез. Әгәр дә без бу октябрь айларында анда җылы кертә алсак, тәрәзәләр куеп, кышкылыкка инде бөтен эшләрне эшләп, җәй турында, аның ачу турында да уйларга була. Сәяхәтнең соңгы ноктасы Кырынкүл микрорайоны. Биредә яңа парк ачылу тантанасы узды. Элек бу җирдә чик сакчылары мәйданы булган. 20 елдан соң ул парк статусын ала. Монда Бөек Ватан сугышында катнашучыларның һәм Россия чик буе хезмәте геройларының исемнәрен мәңгелештерделәр. Шулай ук ватанны саклаучыларның аналары һәм тол хатыннары дип исемләнгән истәлек билгесен дә куйдылар. Действительно, это уникальный объект, который в 2010 году был создан благодаря инициативе людей, которые проживают на территории Казарова, нашим ветеранам, общественным организациям, власти и бизнеса. Төмән өлкәсе чик сакчылары ветераннары иҗтимагый оешмасы рәисе Нуретдин Ибраһимов парк төзүгә рухландыручылар арасында тора. Инде 20 ел ул балаларга патриотик тәрбия бирү белән шөгыльләнә. Сегодня это самое важное событие в жизни пограничников точно, жителей, горожан. Микрорайон нашего Казарова родного, значит, это очень большое событие. Сегодня мы открываем парк пограничников. Очрашуларны без дәвам итәчәкбез, чөнки алар барса да хөкүмәт дибезме, безнең татар оешмалары дибезме, татарлармы, алар һәр вакытта берләшеп, бүгенге көндә теге дөньядан, Россиядән килгән таләпләргә җавап биреп алга барырга кирәк. Шуңа күрә эшләр дәвам итәрләр дип уйлыйм. Хәзерге вакытта Татарстан Республикасы Төмән өлкәсе территориясендә берничә тарихи-мәдәни проектны тормышка ашыруда ярдәм итә. Шул рәвешле ике төбәкнең элемтәләре ныгуы дәвам итә. Диана Бикмуллина, София Хайруллина, Рөстәм Салтукиев, Татарлар, Төмән өлкәсе. Җәйге яллар артта калды. Мәктәпләрдә укулар, мәчетләрдә дин сабаклары башланды. Милли оешмалар да эшчәнлекләрен җанландырып җибәрде. Удмуртиядагы үз хәбәрчеләребез Можгага сәфәр кылды. Ул күрше республикада татарлар сан ягыннан күп булган шәһәрләрнең берсе. Милләттәшләребез дә анда актив, күп эшләр башкарыла, шулай ук хәл ителмәгән проблемалар да юк түгел. Булар турында алдагы сюжетта.
Ул чарада Тукайның шигырьләре дә булды, җырлары да булды, флешмоб та ясадык, презентация Тукай биографиясында күрсәтелде һәм Тукайның мультфильмын да карадык. Можга шәһәренең татар теле укытучыларын һәм тәрбиячеләрне үз эченә алган метод берләшмә бу уку елында беренче киңәшмәсен уздыра. Узган елга йомгак ясыйлар. Балаларга туган телне өйрәтүдә бакча һәм мәктәп кысаларында гына шикләнмиләр. Республика күләм бәйгеләрдә катнашалар. Бәйрәмнәргә чыгалар. Чөнки һәр чара яңа шигырь, җыр, шуңа бәйле рәвештә сөйләм телен баету дигән сүз. Можга мәктәпләрендә татар теле фән буларак укытылмый. Бу әти-әниләрнең балаларының бердәм дәүләт имтиханнары аркасында көчләрен рус теле һәм төгәл фәннәргә юнәлтүе белән аңлатыла. Киңәшмә узучы 8 санлы гимназиядә дә түгәрәк кенә эшләп килә. Узган елларда аңа өстәп факультативлар да булган. Гимназиядә факультатив бар иде. Хәзер 2 ел инде факультативка сәгатьләр бирмиләр. Шуның өчен балаларны әзерләргә җай юк олимпиадаларга. Хотя бы тырышабыз, барыбер чакырабыз балаларны, өйдә әзерләнеп киләләр. Бар, бер-ике булса да бар. Иң көендергәне гаиләдә туган телдә сөйләшмәүләре. Шулай булгач, баланы да кызыксындыру, тарту кыен диләр укытучылар, тәрбиячеләр. Можгада бу уку елыннан 3 балалар бакчасында 3 мәктәптә татар теле түгәрәкләре үз эшләрен яңартып җибәргән. Ел сайын балаларны түгәрәккә җыйган мәлдә шундый проблемалар туа инде безнең. Кайсы татар буларак та бала йөрүгә теләми ди. Сез бит йөрүп карамадыгыз. Әйдәгез йөрүп карагыз дим бер татар гаиләсенә. Сез бит әле белмисез анда нәрсәләр без өйрәнәбез. Мин баланы җәлеп итәм, бала йөри башлый инде. Үз теләге белән рәхәтләнеп ел буе ул татар теле өйрәнә. Шундый очраклар да бар. Әлбәттә, балалар бакчасында татар телен инде сез уен аша өйрәтәсез. Әйе, уен аша. Уеннарында күп алабыз, мультфильмнарында күп алырга тырышам мин, әкиятләр укыйм. Киңәшмәдә өстәл артында сөйләшүгә кайтып калмый. Бу юлы изү ясау буенча осталык дәресе бара. Балаларга да туган телне уеннар, җырлар, кул эшләре аша өйрәтү нәтиҗәлерәк. Шигырьләрдә темага бәйле рәвештә бала 5-6 татар сүзе ота. Һәм ел буена ул шактыйга җыела ди Раушания Шакирова. Бакчада һәр татар баласын милли чарага тартырга тырыша. Альбина Әхмәтова да аның кебек үз һөнәренә бирелгән. Туган телне өйрәтүдә балалар бакчасы белән генә дә шикләнмәй. 17 ел буе Можга шәһәрендә татар телен алып бардым. Без шушы 17 ел içinde бик күп группалар белән эшләргә туры килде. Беренче елларда 20 бала була торган иде. 25 бала булган группада 25 бала булган чакларда туры килде. 15 бала да җыела иде. Biz монда күбесенчә мөһим шушы телебезгә босым ясадык инде. Тел буенча күп итеп эшләдек. Хәтта без шушы һәрбер балага алифба китаплары да өләшкән чаклар туры килде. Хәрефләр өйрәнә идек без, сүзләрне ялгарга өйрәнә идек, укырга өйрәнделәр балалар. Бер дә менә гаиләдә татар теле сөйләшмәгән, бер сүз дә белмәгән балалар менә шушы ел ахырында шундый зур нәтиҗәләргә ирешәләр иде. Ахыргы елларда без милләтем хәзинәләре дигән бик матур лагерь оештырдык. Кызыксындыру тарту өчен укытучыларга, тәрбиячеләргә шактый көч куярга кирәк. Шуңа күрә дә үзләре дә өйрәнәләр, осталыкларын арттыра торалар, яшьләрне дә тарталар. Сафлары сирәгәймәсен һәм милли тәрбия, белем бирү кайчак аксаса да туктап калмасын. Удмуртиядән Назир Нигъманов, Фәнзилә Салихова, татарлар. Алга таба безнең чыгарылышта. Госманлы империясы генералы дәрәҗәсенә ирешкән беренче татар генералы Шакир Паша әзләреннән. Шакир Паша турында интернетта укыгансыздыр инде. Бик күп бызык язулар бара. Мин тиз арада бу китапны язып чыгарырга булдым. Халыкка билгезергә, кем ул Шакир Паша ди. Башкортстанда туып үскән татар кызы Реда Кабированың Урал төбәгендә мәдәни утрау булдыруы хакында безнең репортаж. Ул миңа күтәрде, үстерде. Менә шушы Уфалы тормыш иптәшләремне тапты, балаларым туды, балаларым үсте. Бөек Ватан сугышыннан соң ислам диненә караш үзгәрә бу хакта Тарихи Ватан сәхифәсендә. 1946 елларда руханиларга карата салым түләү буенча кануннар йомшартыла. Дини карашлар буенча сугышта катнашмаска рөхсәт ителә.
Бүтіндүнья Татар конгрессында Шакир Паша эзләреннән деген китап тәкъдим иттеләр. Ул Госманлы империясы генералы дәрәҗәсенә ирешкән беренче татар генералы турында. Авторы әлеге Шакир Пашаның оныгы Фатиманың оныгы Фирдәүс Тумеркина. Фирдәүс Тумеркинаның әлеге китапка тотынуының төп сәбәбе бабасының бабасы Мөхәммәд Шакир Яваев, ягъни Шакир Паша турында халык арасында бик күп ялган мәгълүмат таралган булуы. Аны кайберәүләр рус-төрек сугышы вакытында төрекләр ягына чыккан дип гаепли. Ул сүзләр берсе дә дөрес түгел. 30 ел эзләгән материалларымда мин бик күп архивларга да яздым. Мәскәүдә дә заниматься ителдем архивларда, да Ленинский библиотекага да бик күп. Атитлар килде, бер каяда аны армиягә алган документны тапмадым. Авылда да юк, Пензада да юк, аның турында юк. Потому что ул война, Төрки войнасы 1877-78 елны булды. Ә Шакир Паша китә Төркиягә 1874 елны. Әтисенде аның ылында, хатынында ары рөхсәт бирми китәргә. Ул әйтә, мин ылымны лишилась сына, оныкамны ылым урынына асырармын дип инде әйтә. Әтисе Мөхәммәд Шәрифнең ризалыгыннан башка Төркиягә укырга киткәч, ул моны кабул итми һәм халыкка улы турында искә дә алырга рөхсәт бирми. Бары тик 147 ел үткәч, аның ризалыгын нәсел дәвамчысы Фирдәүс Тумеркина ала. Качкаруда бездә сохранился аның Шакир Пашаның акчасына төзелгән мәчет, ул бүгенге көндә дә сохраняться ителеп эшләп тора. Шул мәчеттә ифтар уздырдым. Бик безнең хәзерге Акмаев Рафик хәзрәте, без бик яхшы хәзрәт, ул бик яхшы хатимнар укыды, дыгалар укыды. Шакир Пашадан мин аның мине үтенүен сорадым, что аның запретен. Тумышы белән ул Пенза өлкәсенең Качкару дигән авылында мулла гаиләсендә дөньяга килә. Ул 1 яшендә аның әтисе аны Төркиягә, Азияга мәдрәсәгә укырга җибәрә, ә соңнан инде ул Төркиядә укый, һәм шунда кала, һәм талантлы гаскәри менә Госманлы империясында ул генерал дәрәҗәсенә җитә. Татар генералы. Бик кызыклы фактларга ия, без андый барыбызга да мәгълүм милләтне шәхесләр билгели. Biz bu şəxslərini dünya күләм танытырга, киң катлам укучыга җиткерергә тиешбез. Бу китапта авыл тарихы да бар, инкыйлаб чорлары, колхозлашу заманнары. Автор аны әбисе Мөхәммәд Шакирның оныгы Фатима истәлекләре буенча язган. Шул Фатима әбисенең келәм артында күп еллар Шакир Паша фотосурәте яшерелгән булган. Әтисенә подарка итеп үзенең төрки фотографиясын бирә. Бу фотографиягә инде 147 булмаса 45 еллар точно бар. Бусын миңа ебәрде Төркиядән хәзер табылган хәзерге туганнарыбыз, бу более старший фотография. Вот аның ике генә шул да. Бу аның ике генә фотографиясы. Мөселманнарга бит карточкага төшәргә булган дөнья. Вот алай да ике фотография сохранился. Бу Төркиядә сохраняется бүгенге көндә, бу миндә инде. Фирдәүс Тумеркинага гасырлар аша Мөхәммәд Шакир Яваевның чынаягы да килеп ирешкән. Бүтәндөнья татар конгрессында ул тулы бер күргәзмә әзерләде. Мөхәммәд Шәриф имамның мәдрәсәсендә аларның үзләренең мәчетләре була, үзләренең мәдрәсәләре, алар бөтенесе балаларны да һәм прихожаннарны да укыта булалар. Вот монда алып килдем, нинди китаплар сохранились миндә, шуларны алып килдем. Монда география да бар, монда математика да, арифметика да бар. Монда йылдызлар, астрономия да бар, төрле үләннәр белән халыкны лечить итә торган китапларда сохраниться ителеп калды. Коръәндә борынгы 1888 ел, кажется, әбиемнән сохраниться ителгән шундый китаплар бар. Китапны тәкъдим итү чарасында күп кенә галимнәр дә бар иде. Шакир Паша исемен таныту эзлекле булырга Википедиягә да кертелергә тиеш дигән фикерләр яңгырады. Хезмәтендә Шакир Пашага 7 телдә аралашуы, тешләр юрый белүе дә ярдәмгә килә. Моңа өстәп ул Төркиядәге хәрби училищеда белем алган. Чит илдә яшәүче татарлар дигәндә без беренче чиратта каягына барсак та, һаманда шул Пенза төбәгеннән чыккан, элекеге Пенза губернасыннан чыккан татарларны күрәбез. Шакир Пашаның анда барып урнашуы юкка гына түгелдер. Инде Муса Акъегет турында, Муса Акъегетзадә турында да әйтелде. Ул
Türkiye'nin ул вакыттагы ике югары мәктәбендә, югары белем бирә торган мәктәбендә, хәрби мәктәбендә һәм мөлкия мәктәбендә ул дәүләт чиновникларын әзерли торган мәктәптә белем биргән бит. Шакир әфәнденең күтәрелеп соңыннан паша дәрәҗәсенә җитүе ул шушы уку һәм контактлар белән бәйле. Татарлар анда мондый түгел, хәтта башка дәрәҗәләргә җиткәннәр. Мәсәлән, мин бер 10 еллык Төркиядә булганда, миңа сөйләделәр. Хәзер исемен генә хәтерләмим. Төрек Солтанның бер финанс министры шулай ук мишәрләрдән чыккан татар кешесе булган. Калиф Паша. Әйе, исеме шулай, әйе. Аның хәзердә буыннары бар. Берсе атаклы художник та бар дип әйттеләр миңа сөйләгән вакытта нәселләреннән инде. Шулай әйтәм бит, монда татар өчен Төркиядә яшәү һәм үсү мөмкинлеге булган. Инкыйлаб чорында чит илләргә күченгән милләттәшләребез турында мәгълүмат күп. Элегрәк урнашкан татарлар турында җитеп бетми, диде Дамир Исхаков. Өйрәнергә кирәк. Татарларны күбрәк үзебездә без татарлар һәм бүтән халыкларда сәүдәгәр халык, галим халык дип белә анда шагыйрьләр, язучыларыбызны беләләр күбесе, җырчыларны, артистларны, хәрбиләр татарлар арасында белүчеләр бик әз, ләкин безнең даже күренекле хәрби шәхесләр булса да, сәясәтчеләр булса да, без аларны бик сөйләмәйбез. Ул бик зур хата, чөнки хәзерге көндә халык арасында, әлбәттә яшьләр арасында горурлык хисләре тудырыр өчен аларга күбрәк сәясәтчеләр турында сөйләргә кирәк, татарлар арасында һәм хәрби шәхесләр турында. Алар төзүчеләр, алар менә хәзерге көндәге менә урамдагы булган, хәзер безнең булган тормыштагы үзгәртәләр. Һәм безгә дә инде яшьләрне күбрәк актив позициясе булсын өчен, күбрәк үз милләте өчен тырышсын өчен безгә менә шундый кешеләрне ниндер үрнәк буларак күрсәтергә кирәк. Фирдәүс Тумеркина Шакир Паша турында халыкка җиткерүен әле дәвам итәргә ниятли. Аның әтисе имам Мөхәммәд Шәриф турында китабы инде әзер, бастырып чыгарасы гына калган. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Milli мәдәният өчен 30 ел бер мезгил, кеше гомерендә бу еллар иң истәлекле һәм онытылмаслык булырга мөмкин. Уралдагы зур булмаган Югары Уфали шәһәре халкы бу яктан бәхетле. Рида Кабирова тырышлыгы белән монда сабан туйлары, спектакльләр һәм концертлар һәр даим узып тора. Ул мирас татар мәдәни үзәген җитәкли һәм милләттәшләребезнең тормышын кызыклы, мавыктыргыч булсын өчен кулдан килгәннең барысында эшли. Башкортстанда туып үскән татар кызының Урал төбәгендә милли мәдәни утрау булдыруы хакында киләсе язмада. Югары Уфали Чиләбе һәм Свердловск өлкәләренең чигендә урнашкан шәһәр. Калага инде 250 елдан артык. Әлеге җирлеккә татарлар һәм башкортлар Уралда беренче металлургия заводлары барлыкка килгәч, Демидов заманасыннан ук күченеп килә. Хәзерге көндә дә әлеге халыклар күп милләтле шәһәр яшәешендә зур роль уйный. Вот у нас в Верхнем Уфалее есть Рида Мавлидзяновна Кабирова, которая является таким лидером, будем говорить, и человеком, который именно национальную культуру, вот татарскую культуру, несет в массы. И благодаря ее инициативе и каким-то вот таким изюминкам, которые она придумывает, в округе вот получили такие масштабы вот этого же мероприятия, как Сабантуй. Рида Мәүләтҗан кызы Кабирова Башкортстан Республикасының Балтач районы Богдан авылында туып үсә. Югары Уфали шәһәренә мәктәпне тәмамлагач 1976 елда күченеп килә. Калада яшәсә дә, авыл тормышын онытмый. Гомер итә өчен таш фатирлы бина урынына бакчалы зур йортны сайлый. Үз хуҗалыгы да бар, сыер һәм бузау асрый. Малютка, матурым минем, ты матуркаем. Заводта эшләгән вакытта Рида Ислам Мәүлид улы белән таныша. Гаилә кырып җибәрәләр, 2 ул һәм 1 кызлары дөньяга килә. Аларны аякка бастыралар, хәзерге көндә оныклары да бар. Тик сабыйларга дәвәтиләрнең тәрбиясе җитми. Тормыш бит инде ул үзегез беләсез, җиңел генә булмый. Авыр чаклары да, җиңел чаклары да була. Менә шулай бик матур гына яшәткән чагыбызда инде тормыш иптәшем чирләп китте. Миңа 45 кенә яшь иде әле, ул вакытта бик авыр чаклар туры килде инде. Кайгы хәсрәтләр татар хатынының рухын сындырмый. Бөтен көчен ул Югары Уфали шәһәренең мирас татар мәдәнияте үзәгендә эшләүгә кертә. Рида Кабирова туган иленнән күченеп китсә дә, мәдәниятен, гореф-гадәтләрен һәм иң мөһиме туган телен саклап кала алган. Хәзерге көндә Урал аның өчен икенче ватаны булып санала.
Авылга кайтам, сагынып кайтам. Авылга кайтсам инде Уфалыны сагынам. Шуның өчен ул минең инде чөнки ул миңа күтәрде, үстерде. Мине менә шушы Уфалы тормыш иптәшләремне тапты, балаларым туды, балаларым үсте, белем алды. Шушы Уфалыдан чыккан балаларым минең тормыш юлына басып киттеләр. Бүгенге көндә Рида Мәүләтҗан кызы Кабирова үзе өчен яңа максатлар куя. Шуларның берсе оныкларын татар мөхитендә үстерергә. Тик шулай гына югары Уфалы шәһәрендә татар мәдәнияте утраучыгын саклап калырга мөмкин ди ул. Инсаф Абдулла, Әлфия Габдушева, Татарлар, Чиләбе өлкәсе. Узган гасырның 30-нчы еллары халкыбыз тарихында кытышкыч репрессияләре белән истә калды. Ул вакытта меңләгән дин әһелләре сөрелде, үтерелде. Атеистик дәүләттә мөэмин мөселманнарның хәле бик нык авырая. Аннан соң килгән 2нче бөтендөнья сугышы да халкыбыз башына төшкән хәсрәтне тагы да арттыра. 50-нчы елларда гына дингә басым азая һәм уңай якка үзгәрешләр башлана. Шул хакта Тарихи ватан сәхифәсендә сөйләрбез. 1943 елны Иосиф Сталин рус православ ширкәүи җитәкчеләре белән очрашып, дәүләт һәм дин арасында уртак тел табу турында сүз алыша. Дингә карата уңай үзгәрешләр башлана. Мәсәлән, Бөек Ватан сугышы беткәннән соң үткәрелгән беренче мөселман бәйрәмен Ураза гаетен билгеләп үтәр өчен 1945 елның 7 сентябрендә Уфаның Җәмигъ мәчетенә 3000 кеше җыела. 1945 елның 15 ноябрендә Корбан гаетендә 10,000 кеше катнаша. Бу күренеш мөселманнарның сугышка кадәр дә атеизм заманы исламга басым булса да, дини тормышлары һәм көн саен исламга мөрәҗәгать итүләренә бер дәлил. Авылларда бөтен дини йолалар башкарылган, сүннәтче бабайлар да салалар буенча йөрүләрен дәвам иткән. Хакимият органнары ураза тоту һәм дини бәйрәмнәрне бәйрәм итү артыннан зур таләпчәнлек белән күзәтеп торган. Мөселманнарны күп өлеше рәсми теркәлмәгән дип аталучы дини җәмгыятьләргә һәм төркемнәргә берләшергә мәҗбүр булганнар. Теркәлмәгән дини җәмгыятьләрнең кагыйдә буларак үз дин әһелләре булган, гадәттә элекке муллалар. 1946 елларда руханиларга карата салым түләү буенча кануннар йомшартыла, дини карашлар буенча сугышта катнашмаска рөхсәт ителә, дини оешмаларга юридик хукуклар һәм аларның басмаларын чыгарырга мөмкинлек бирелә. Мөселманнарга дини календар белән кулланырга һәм хаҗга барырга рөхсәт ителә. Мөселманнарның хәйр садакалары мәчетләрнең генә түгел, Диния нәзарәтенең дә табышларының төп матдәсе булган. Җыелган бар хәйрия акчалары да Диния нәзарәтен мәхәлләләрдәге мәчетләрне тотарга, мәчет зиратларны төзекләндерергә, хаҗга баруны оештырырга, ятимнәргә ярдәм итәргә һәм башка хәйрия максатларына бүленеп тотыла. 1948 елның октябрь аенда Ичке Россия вә Себер мөселманнарының үзәк Диния нәзарәте үзенең 4нче корылтаен үткәрә. Әлеге корылтайда Казан мөхтәсибе Кадыров Татарстандагы 30 мәчетсез мулланы рәсми рәвештә теркәргә кирәк дигән тәкъдим белән чыга. Аны башка төбәк мөхтәсибләре дә яклап чыгалар. Ләкин мөфти Рәсүлев хөкүмәт вәкиле белән киңәшләшкәннән соң мәчетсез муллаларны билгеләүне туктатырга кирәк дип чыгыш ясый. Чөнки моны Диния нәзарәтенең яңа уставы тыйган. Шул ук 1948 елда СССР министрлар шурасы каршындагы дини культлар эше буенча шура үзенең барлык җирле вәкилләрен дини оешмаларны теркәмәскә кисәтә. Совет хөкүмәтенең дингә каршы көрәше кабат 1950 елдан соң мөфти Рәсүлев вафат булгач көчәеп китә. 1950 елларның башыннан алып мәчет мәхәлләләрне теркәү мөмкин булмый башлый. Бүгенге менә шулар мөхтәрәм милләттәшләребез. Төрле милләт кешеләренең югары максатларга ирешү өчен берләшүе, ватанга мәхәббәте һәм ватанпәрвәрлеге тарихи сынауларны җиңеп чыгарга ярдәм иткән. Без көчле халык, бердәм халык. Сау булыгыз.